Ой. Мондарак. Да нормально, Лиль, нормально, Сюда, нормально. сюда. Лиль, нормально, нормально. Не, не будет, вот здесь мы не подойдем. Вот, вот. Ну что, Да, видишь, вот тут, вот я вот наоборот начинаем так наш прямой эфир. Лиля, мы уже в прямом А эфире. мы уже в Мы прямом. уже в прямом эфире. Вау, и слава богу, столько присоединяется, так приятно. Барыгызга да сәлам. Сәлам, сәлам. У нас в Инстаграме очень много было вопросов, да, и мы решили все-таки, чтобы каждому мы не сможем ответить, мы будем, точнее, отвечать письменно, мы хотим ответить в прямом эфире и вживую, чтобы вы поняли, что отвечаем именно мы с Лилей. Ну что, мы от вас будем ждать вопросы, а мы будем на них отвечать. У нас сегодня помогает нам в прямом эфире Эльвира Хаматова, наш директор-администратор, так скажем, наш. Вот. Ждем ваши вопросы. Приятно, что вы присоединяетесь. Всем привет, кто только присоединился к нам в эфир. По-моему, болтаю только я. Лилия вообще-то у меня красивее говорит, чем я. Юк, бик матур әйтәсең. Сокланып карап Ой, торам. Айрат опять пишет. Мгм. Дальше. Син бик матур сөйлисең. Давай, давай, давай. Мин сорауларны күрмим, үзем. Сейчас вот нам Эльвира будет говорить вопросы. Я хочу сказать, что действительно мы не, это не фарс, это правда. Мы с Лилией решили все-таки, мы все-таки с Лилией действительно решили сочетаться браком, чтобы наш брак был не браком. Понятно, да? Вот тут уже я смотрю, какие-то вопросы есть. Давайте я буду читать за кадром. Булса да рада Давай. Видеть вас, дигәннәр. Мгм, очень Присоединяются очень многие. Шул кадәр рәхәт кешеләр сез, хөрмәтемне кабул итегез дигәннәр. Рәхмәт. Ага, рәхмәт, матур сүзләр өчен. Кушылучылар бик күп. Ничек хәлләрегез, какие планы диләр? Какие планы? Ашыкмагыз, үз җаегыз белән җавап бирегез. Какие у нас планы, Лилька? Давай, рассказывай, какие у нас планы. Планов действительно очень много. Желаний тоже очень много. Я думаю, что эти все планы в дальнейшем у нас будут воплощаться в жизнь. Всем привет. Димка, привет, да. Мы вас любим, дип язалар, Олеся. Ага, Спасибо. Спасибо. Планы, давай, Лилечка, о планах. Не молчи. Дөресен әйткәндә, я вообще первый раз в прямой эфир выхожу. И сижу и в шоке. Звезда в шоке. Давай, начни, рассказывай. Планы, ну, будем ждать лета. Ну, лето Да. мы уже дождались, Ну, так. дождались, весна еще. А, ну да. Ну, я пока наслаждаюсь своим статусом невесты. И мне это очень нравится. Винарис, он вообще очень замечательный человек. Да, большой, добрый, мягкий, пушистый, Да, но он, наглый. Ну, мягкий, конечно, но он мягче. Лиль, наверное, многих волнует вопрос, а белое свадебное платье будет? Нет, белое свадебное платье я не хочу. Все-таки надо учитывать то, что мы уже довольно-таки люди солидные. Белое платье это подходит молодежи больше. Мне будет другое, но пока думаем. Да, ну вы знаете, на Ждем самом мы. деле, Лили, я сказал: «Лиль, а может, на самом деле сделать белое платье?» Потом я про себя подумал, ну будет, наверное, слишком вульгарно это выглядит в плане того, что мы как будто посмеемся над людьми, которые молодые женятся, замуж и уходят. Мы, Пусть мы на самом деле, как отдадим Лиля это сказала. предпочтение молодым все-таки. Да. Но у нас будут светлые костюмы, я сразу говорю. И у Лили, и у меня. Мы вас любим, дигәннәр. О, Присоединилась к трансляции. Арча кияве булу зур җаваплылык бит ул, Винарис. Сез әзерме дигәннәр. Ничек әзер булмасын? Әзер мин, чөнки буквально 1 майда я ездил свататься. Я познакомился с многими родственниками нашей Лили, хотя я их знал еще и до этого много лет. Но нынче я поехал уже в другом амплуа, в амплуа кияү буларак килеп таныштым, кул сорадым. Сказали да. Да. Ризалашып бирделәр, бирделәр. Но, знаете, мне было очень, на самом деле, приятно. Когда я ехал в Арск, меня потрясывало. Очень сильно трясло. Но сейчас, когда я уже приехал в Арск, и когда уже зашел, и Кифая ападан сорадым, я говорю: «Можно вашу дочь замуж?» Кифая апа так подумала и добрыми такими словами: «Балам, бәхетле булыгыз». И шул сүз миңа җитте. Утырган креслосыннан аягына басты. Сыр бирми икән әле дидем. Әйе, Кияү Аллага алдында шөкер. молодец әни дидем. Утырды кич буе безнең белән өстәл Әйе, артында утырды бит инде, урын өстендә молодец. яткан кеше. Әйе. Дальше что, какие есть? Бәхет телим сезгә дигәннәр. Желаю вам счастья, Винарис, молодец. Дип Рәхмәт бик язганнар. зур. Винарис, приветствую. Примите мои поздравления, рад за вас дигәннәр. Гомумән, монда котлау сүзләре бик күп. Совместную песню, душевную, хит. Алла бирсә. Будет? Будет. Обязательно будет. Мы уже заказали песню. Без Я генә думаю, калмабыз. Да. Кстати, ВКонтакте и Инстаграм, да, везде пишут Котлым, Котлым, тоже очень Винарис много. Абзый әфәрин, без сезне яратабыз давно. Рәхмәт. Пора, Лилия, вы супер дигәннәр. Менә Лилиягә дә комментарийлар, ниләр, комплиментлар килеп ирешә. Әйе. Конечно, как это Добрый. Лилькина. Без аны бит так каковой заявлять итмәгән идек. Мы не думали, А. то, что она успеет все-таки. Добрый вечер, Добрый Винарис. вечер, Винарис и Лилия дигәннәр. Привет. Хәерле кичләр. Так, главное, будьте счастливы, никого не слушайте. Спасибо. Здравствуйте. На самом деле, я бы не сказал, вот когда мы с Лилией, вот у нас произошло вот это вот, да, когда мы решили все-таки, когда я сделал предложение 12 марта, я думал, сейчас начнется кошмар, скажешь, да ну зачем вам это надо, вы т, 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 т. Но столько было положительных отзывов, столько желали счастья. Я понял, что это все-таки нужно было, Лилька. Спасибо тебе, что ты есть в моей жизни. Үзеңә рәхмәт. Миссис, Аллага тапшырдык. Что там? Мин сезне хөрмәт итәм. Лилиянең җырларын бик яратам, Винарисныкы да Винарисныкын да бик яратам дигән. Монда укып Бик зур өлгереп булмый. рәхмәт. Привет, Винарис. Каянова ждет вас дигәннәр иде. Ялгыш. Ждет тебя в гости дигәннәр. Хәзер сез. Рәхмәт, якташларым. Винарис, твоя поклонница за тебя двумя руками. Винарис абзый, бәхетле булыгыз. Вы классные, мы вас любим. Молодцы. Котлыйм сезне, Спасибо. бәхетле булыгыз. Цветочки, сердечки тут. Поздравляю. Ближайшие концерты где планируете? Ну вот ближайший у нас концерт, ну концертов-то соляночных очень много, сольники мы пока еще не думали, но у нас есть такой проект, он называется Хыялыйлар. Хыялыйлар программада безнең Гүзәлия, мин, Лилия Хамитова, Эльвира Хамматова. Менә шушы проект белән без хотим ездить по всей России. Тем более есть места, точки, где нас ждут и радуют, будут принять, я надеюсь. Но если у вас есть желание пригласить нас, мы с удовольствием приедем, никогда не откажем. Мгм. Так, укып өлгерә алмыйм. А глазки-то горят у вас дигән. Да? Ну, вы Всё. знаете, у нас сейчас такой букетно-подарочный какой Да, период да. есть же? Конфетный. Конфетный, так, да. Но, вы знаете, мы же все-таки уже взрослые люди. У нас нет такого, чтобы мы там ходим, снимаем друг друга. Ой, ты моя любимая, да ты мой любимый, Дип. У нас главное, что мы друг друга действительно ценим, уважаем, любим. Уже после 45 разве можно сказать, что любовь? Она есть любовь, но она уже осознанна. И это не называется любовью. Это признание, наверное, скорее всего, уважение и желание, наверное, быть вместе и быть Смотри, что вот. Сикерткәнеке иде Лилиянең әбисен дә белә иде. Әнием Сикертән. Лили, әйе, әнием Лилиянең әбисе, так, әнием Лилиянең әбисенә ошаган ди иде. Сине, получается, Лилия. Сине ошагансың. Аеруча елмаюы. Рәхмәт. Укып өлгереп булмый. Аһа. Ой, так. Сикертәннәр, короче, минекеләр. Иреннәре әбисенеке ди иде. Әбиеге чибәр булган икән. Винарис кияү. Лилиябез гел шулай чибәр калсын, сезгә ышанып тапшырабыз дигәннәр. Вот так вот. Мгм. Это мы контакты да язалар, да? Еще ведь Инстаграм да бар. Инстаграмны Инстаграмнарда укып да өлгерә тоже, алмыйм. анда бик күп язалар. Шухатлы. Хәзер Добрый карыйбыз, вечер. ярамы? Так ряд за вас, что... Винари, что для вас Күрәсез есть дә, мин берсе күрмим. понимание счастья? Что это для вас? Әйдә, Лилиягә җавап Лиль, сорау бирәбез. да, что такое понимание Бәхет нәрсә ул счастья? синең өчен, Лилия? Бәхет. Русча әйтсәң дә була, Юк, потому что у меня... татарча да әйтә алам. Менә минем өчен бәхет ул менә максат белән хыял бергә кушылганда. Менә шул ике әйбер кушылса, ул бәхет дип атала. Бүгенге көндә менә минем үземнең хәрәкәтем шуны хәтле үземә ошый. Дөрестән дә ул онытылган инде минем өчен. Күптән болай иттереп канатлар, мин кайвакытны Винариска әйтәм, артка кара әле, мин әйтәм, канатлар үскән бугай дип. Мин карап торам да, бар бераз, бар бераз дип әйтәм. Менә шушы канатланып йөрү һәрбер кешегә дә. татысын ие дип әйтәсем килә. Олайгач ул бөтенләй икенче төрлерәк, әзрәк теге хисләнү менә әйтә әле әйтеп тә куйдым дусларыма да. Юктан гына менә без причины дип әйтим инде. Елмаеп йөрим өйдә дә. Белмим нәрсә өчен әйтәләр бит инде смех без, без причины, причины. Но это не про тебя. Әзрәк инде теге башта китә башлаган. Ну, а для меня что такое счастье? Все-таки счастье это когда все-таки есть рядом человек, который тебя понимает. Любая ситуация в жизни, она всегда может быть и сложная, и легкая, да. Но если человек всегда подойдет и примет тебя такой, какой ты есть, значит, человек счастливый. Уже счастье в том, что тебя понимают и осознают то, что ты реальный человек. Мы вас любим и всегда ждем в Перми. Будьте счастливы, дигәннәр. Ну, якташларым язалар, молодцы. Пермьнәрне сөендердем инде. Тагын бер җырчыга сездә артты дип. Әйе, сәхнәдән үк әйтте ул аны. Да. Так, сейчас Этот посмотрим, момент. Так, Эльвира, еще ага, Балабас, поменяем. Давайте. Ну что, очень много вопросов в Инстаграме тоже. Так, Лилечку, покажите мою. Вот. Вот, показываем. Или Остану что-то. Добрый вечер. Так рада за вас, что решились на такой шаг. Будьте любимы и огромного здоровья, дигәннәр. Да. Исәнмесез, бәхет телим сезгә. Сезнең әниегез белән минем әни яткан иде РКБда Анысы минем әнием, дигәннәр. Әйе, хатирәләрен дә яңартканнар монда. Молодцы. Я очень рада за вас. Монда дөресен генә әйткәндә сезгә матур котлау сүзләре язалар. Күпчелек сораулар бирергә оныталармы соң? Или просто Мы за вас ждем радуются? от вас вопросы, какие бы вы хотели о нас узнать. Тут смотрю, Эльвиркины волосы тоже попадают. Котлыйм, бәхетле булыгыз. Шундый комментарийлар на самом деле бик күп. Уфада концерт когда будет дип сорыйлар менә монда. Уфаларга сәлам. Алла бирса. Башкортстаннарга без Әйе. Көз көне, Алла бирса, шушы хыялыйлар төркеме Көзлектә белән инде. Әйе, чыгабыз, Алла бирса. Чын күңелебездән котлыйбыз, иң изге теләкләребезне кабул итегез, яратабыз дигәннәр. Рәхмәт. Сезне бик яратабыз дигәннәр. Бер сорау гына бирим әле үземнән, әйеме? Поздравляю вас с Лилией Хамитовой дигәннәр. Так, без бик шат сезнең өчен. Мондый сорау, мондый комментарийлар на самом деле бик күп. Менә счастье вам, восхищаюсь вами, вы молодцы дигәннәр. Спасибо большое. Секрет менә тамашачының күңелен яуларга теге менә простой менә үзегезне үзенекеләр кебек кабул итәләр сезне. Һәрвакытта что Лилияне, что сине, әйеме? И тамашачы какой-то вот теплый менә. Сезнең өчен чын күңелдән сөенгән тамашачылар миңа калса 90% булды. Моның сере Ну, Эльвира, нәрсәдә? От чего это зависит? Как вам? От чего это зависит? Как Мне вы кажется, думаете? от того, что мы сами теплые люди, мы от того, что мы любим людей, да, наверное, потому что мы относимся ко всем ровно, ко всем. У меня вот лично, я со своей стороны хочу сказать, я люблю всех людей. Если многие где-то ищут в людях ошибки, то я считаю, что ошибки надо убирать. В плане того, что надо запоминать только хорошее. Но если, допустим, даже мои друзья некоторые делают какие-то, оступаются, делают ошибки, я эти ошибки стараюсь простить и искать положительные в этих людях. А ты, Лиль? Кушылам, һәрбер сүзеңә нокта куям. Ах, так приятно, что у Рәхәт меня икән, жена. Мне всегда нравится, ну, честно скажу, нравится. Лилька всегда говорит: Винарис, я пойду туда, куда пойдешь ты. Я буду делать то, что скажешь ты. Мне это очень приятно. Лилька позволяет мне быть хозяином нашего, так скажем, счастья. Бәхетле булып яшәгез дигәннәр. Сезнең дуэт белән җырлар булачакмы? Була, обязательно. Без уже әйттек, әйе, что безнең будет дуэт с Лилькой. Әзер шигыре бар, менә әле киен уйлап бетермәделәр. Уйлап бетермәдек әле пока, да. Будьте счастливы дигәннәр. Спасибо. Сәлам Пермьнәндер инде бу. Да, Әйе. якташлар, сәлам. Я очень жду, Винарис абзый меня знает дигәннәр. Так, хочу участвовать в вашем проекте, Винарис. Директка языгыз. А, кстати, да, вот я недавно вот создал такой проект, кулинарное шоу в моем банкетном зале Махира. Мы будем делать по рецепту, который делает наш шеф-повар блюда. Также мы будем делать рецепты по вашим предложениям. А кого мы хотим приглашать на эту передачу? Первые, конечно, передачи у меня будут с моими знакомыми и друзьями, так скажем. Но в основном я хочу, чтобы были Участники этих передач именно вы, мои подписчики, мои друзья ВКонтакте, в Инстаграме. Так что пишите в директ, кто хочет участвовать в этом шоу. Денег ни у кого не просим, это все бесплатно. Мы это все будет у нас транслироваться в YouTube-канале, да, Эльвира, где еще? ВКонтакте, в Инстаграме, во всех соцсетях. Самое главное — это желание и хотя бы чуть-чуть умение готовить. Да. Ну вот, и, честно скажу, сегодня мы снимали передачу. Ну, получилось очень весело. И не одну передачку мы сняли. Вы их скоро увидите. Алла бирсә, монтаж доделают. И мы выложим обязательно везде. И вы можете посмотреть эту передачу весело. Все так просто получилось. Все так по тонким нитям мы тоже лазили, конечно, и нервам. Могу сказать, что я даже обжег руку. Представляете? Винарисның тапшыруы Винарисның үзе шикелле үк җиңел, озын сүзнең кыскасы. Да, из Перми дип язалар. Диночка Гарифуллина, вот мои близняшки, девчонки. Присоединились. Тут очень много присоединяется на самом деле. Очень круто. Я бы участвовал, будучи шеф-поваром. Так, ну вот все вопросы по поводу участия именно в передаче у Винариса. В директ. В директ. Пишите в Да. директ, мы обязательно Мы укажем. Будем. Сәлам из Пермского Да, края. да, Так очень будет, приятно, да. что мои земляки очень активно принимают участие в моей жизни. Да, Лиль? Как нас хорошо поздравляли, нас принимали мои земляки. Хочу сказать одно. Лилька, когда приезжала в Пермь, она приезжала тоже сперва как гости, как моя подруга, да. А сейчас она уже по-новому приехала. И я хочу ощущение Лильки, которое она вот мне об этом сказала, чтобы она поделилась с вами. Давай, Лильчик. Монда килеп кергәч инде хәзер килен, килен дип каршы алалар. Әлбәттә инде хәзер яңа статуста булгач бит инде Винарисны да ким-хур итәсе килми. Бик тәртипле генә, матур гына. Бик. Мин болай да тыйнак кеше, но монда бөтенләй тыйнакландым инде. Но приняли Лильку очень хорошо, но все наблюдали за ней. Прямо сокланып тордылар, я не знаю, прямо мне очень понравилась реакция моих земляков. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Туганнар. Әйе. Банкет залымы, сәхнәме, кайсы күбрәк канатландыра дигән сүздер инде бу. Канәгатьлек бирә, канатландыра түгел, канәгатьлек бирә. Миңа сәхнә. Сәхнә. Банкет залы или Миңа икесен дә. Чөнки ул сәхнә минем өчен бик важный, әйе бит. Ну и банкетный зал, это же я вкладываю свою душу, сердце, любовь также в эти банкетные залы. А главное, что это первый банкетный зал у меня на Пушкина, второй у меня банкетный зал Махира. Этот банкетный зал я в честь мамы назвал своей. Махира дигән исемле. Дальше. Бәхетле булып, тигез булып гомер итегез дигәннәр. Уфадан сәламнәр. Рәхмәт. Уфадан сәлам. Поздравляют. Здесь очень много. Винарис, Лилия, ваши пожелания всем влюбленным в эту прекрасную весну. Весну. Мгм. Ну-ка. Давай, Лиль, начнем с тебя по-русски. По-русски. По-русски надо говорить? Да. Мин татарча әйтеп әйтәм инде. Давай татарча, я буду русча. Син русча әйтерсең, Да. яме? Бәхет, беләсезме, влюбленность дип ул вакыты белән үтә торган әйбер. Менә бер-берегезгә хөрмәтне саклап калырга кирәк. Аннан соң менә мин банкетларга чакыралар бит инде, яшьләр никахлашканда. Минем гел әйтә торган сүзем бар. Хатын кыз ул ир белән янәшә барырга тиеш. Юлның бит инде үзегез беләсез, киң ягы була, тар җире була. Менә киң булганда аның белән янәшә барырга, тарайса инде ир-ат артыннан барырга. Алдан чапмагыз, хатын кызлар, зинһар өчен. Впереди телеги не бегите. Да. Шуңа күрә күбрәк ир-атка юл бирергә кирәк. Әй, тапталган юл артыннан шул хәтле рәхәт барырга. Хәзер менә әзрәк сизә башладым мин аны. Ну что для меня такое любовь, что я могу пожелать влюбленным? Правильно Лилька говорит, любовь она сегодня есть, завтра нет. А преданность и верность, наверное, должна всегда оставаться по жизни. С людьми, которые хотят быть долгое лето вместе. Я тоже, как и Лиля, хочу всем пожелать понимания, всегда уступать своим половинкам. Даже если ты не прав, ты всегда должен подойти и сказать: матурым, да, я не прав, ты права, потому что ты девушка. Из-за того, что я тебя люблю, Я тебе прощаю все. Даже если ты не права, и даже если я не прав. Мы должны прощать друг друга. Шушы записька каламы бу? Кала. Кала. Бәхетле булыгыз, тигез булып гомер итегез. Винарис Лилия, а, так, болар булды. Винарис абый Лилия апа, Это бәхетле было. булыгыз. Әйе, присоединились. Так, монда чын күңелебездән котлыйбыз. Иң изге теләкләребезне кабул итегез, яратабыз дигәннәр. Лилечка, вы очень приятная, улыбчивая, уравновешенная, просто красотулька. Винариса мы давно знаем, шустрый, весельчак, шоумен, просто отличный человек. Спасибо И- большое. И монда, наверное, әйтеп бетермәгәннәрдер. Вы так дополняете друг друга. дип. Да, да. Бөтен Нет, икебез что-то дә вопросов ни таких вот булса- столько было много, писали вопросов. Ну, на самом деле вы шустро отвечаете на них. Тут уже А, было да? штук 20, наверное, серьезных вопросов. Просто это все проходит очень энергично. Но вы и поняли, и я надеюсь, полчаса что уже мы пошли. хотели сказать, да? Да. Вот смотрите. Убирай, а. У нас, мне часто, допустим, задают такие вопросы, допустим, как и где вы будете жить с Лилией? А, Лиль, ответь тогда ты на это, ладно? Кая торсак та яшибез. Ул бит ул кая торуыннан мөһим түгел, бергә булуың. Ә без инде Арчага килсәк, йортыбыз бар, Аллага шөкер. Да. Казанга Казанга килсәң? килсәк, квартира бар. Шуңа күрә иң мөһиме безнең бергә булу. Теге кайвакытны төрле чак була, әлбәттә инде бүгенге көндә әле минем бик мәшәкатьле вакыт ул әнием карау. Карыйсы бар, әни авырту, шуңа күрә мин хәзер әле пока Арчада. Шуңа күрә мине Арчалар күргәндә, "О, Лилия, кунакка кайттыгызмыни?" дип куялар. Әле минем киткәнем дә юк. Но Алла бирсә, иншалла, бу мәсьәлә ничек булса да чишелер инде анысы. Сүз дә юк. Монда хәзер Винарис әйтә инде ул, кайчан күчәсең дип. Миңа шуның хәтле менә килен булып йөрүем ошый. Зараза. Смотри, только в этом же статусе не остаться, как Да-да. говорится, да? Не, на самом деле, я бы очень хотел бы... У Лили уже взрослый сын, да? Чтоб люди не думали, никакие вопросы лишних не было, я хочу сразу сказать. Лиля самодостаточный человек. Я самодостаточный человек. У меня есть и квартира, у меня есть и земля, все у меня есть. У Лилечки есть дом, квартира трехкомнатная в Казани. Как бы мы... наш брак это не выгода в чем-то. Наш брак сделать счастливыми друг друга. Вы поймите, пока, да, у Лили есть маленькие проблемы с мамой, но это не проблема, это проблема, но это жизненный фактор, да? Но пока не может Лиля полностью ко мне переехать. Вот это мне, конечно, очень обидно, задевает, но я ведь все-таки человек с головой, думающий человек и понимающий человек. Я буду ездить к Лильке в гости, Лилька будет ездить ко мне в гости. Пока у нас вот такой вот брак. Но после свадьбы, Алла бирса, потому что этот вопрос мы уже задали и Лилькиным родственникам, Как не только забывайте. Штамп была менә мондый. Да. Я разговаривал и со старшим братом Лили, и с сестрой двойняшкой Лили, и Кифая Паданда с мамой Лили. Я спрашивал, задавал этот вопрос, когда ко мне Лили приедет. Причем, самое что интересное, Кифаяпа вообще не против мама, но в душе она боится, потому что ей тяжело остаться. Она доверяет только Лильке, потому что так как Лилька смотрит ее, вот вы бы видели, вы бы понимали, что Кифаяпаном очень сложное время. Очень нехорошая болезнь застала ее, да, но она настолько борется, она настолько молодец. И только благодаря Лильке, как она ее смотрит, за ней ухаживает, и готовит, и уколы делает. Медсестра Не была как-то каждая дочь может дать такое внимание своей маме. И я это понимаю. Ну, синең башыннан үтте бит инде ул да. Да. Синең башыннан узган. Булыр Безнең алар. икебезнең дә баштан узган. Безнең генә түгел, әлбәттә инде андый очрак ул һәрбер кешедә булырга мөмкин. Ну, Һәрбер булмасын нәрсәнең инде. булмасын инде, әлбәттә. Но ничесен инде булган икән, аңа ничектер түзергә һәм бу мәсьәлә барыбер ничектердер решится дип уйлыйм мин. Ул чишелә торган мәсьәлә. Әйе. Әле мин, чөнки әле малай дүртенче курс әле укып бетерәсе бар. Улым да әйтә, әнием, син аны тәвәккәллә ди. Без бит син гастрольләргә киткәндә без әбием белән яшибез бит дип куя. Неужели без ди синсез дә тора алмабыз? Син бит барып кайткалап йөри аласың дип. Улым мин әйтәм, әлбәттә, анысын ничек тә булса да. Решим әле ул проблема. Уңайга керер Да, әле, Алла бирсә. Алла Колеяга кереп китәр әле. Әле Да. нишлисең, менә Тут шулай. еще какие-то вопросы. Как вы сделали предложение руки и сердца? Но мне кажется, уж об этом многие знают. Я праздновал свой юбилей, 45-летие, 12 марта. Вот в этом прекрасном зале, банкетном зале Махира. 100 с лишним человек гостей, моих друзей. Я волновался. Не буду лукавить, врать. Все-таки я ведь 45 лет прожил, так скажем, на полную ногу. Но я почему-то решил, что все, наверное, пора уже осесть, пора завести семью, пора, убери, пора завести семью, так скажем, и быть, наверное, уже устал быть один. Из-за этого я решился, а было много предложений в плане, все говорили про Лилю. Мин генә белмәдем аны. Да, Лилька гына белмәде. Лилька думала, что мы друзья, и хорошие друзья, близкие друзья. Но оказывается, мы можем быть и больше, чем друзья. И я на своем дне рождения, на юбилее, перед иконкой, перед всеми гостями, перед своими родственниками, перед друзьями нашими с Лилькой, я попросил руку и сердце Лильки. И меня не послали! Это мне было приятно. Юк инде, ничек пошлешь инде. Беренчедән, мин сине ничә ел беләм бит инде, Винарис. Ну, шулай. Беренчедән, икенчедән ияләнәсе юк. Инде белгән кеше буларак, ул бит инде әле танышып киткәч, ул кешенең җаена яшь барган саен, гафу итегез, әле ул бит кешегә киләне бетеп тә булмый. Ә без Ну, шулай. инде ана шул тартып сузылып биргәнеңә генә ачуым килде. Шул гомер, аны әллә кайчан әйткән булсаң. Монда сорау бар иде. Давай. Никахыгыз кайчан була дигән. Ой. Ничек бар шулай? Ну, вот смотрите, никах. Никах. Я у многих спрашивал, да, не для многих не секрет. Да, Лилия мусульманка. Я православный. Вот скажите мне, пожалуйста, как можно проводить никах? Может, вы нам посоветуете что-то, кто вот подписчики? Вот смотрите, Лилька мусульманка, я православный. Как на никахе? Это получается, нам надо будет делать, если никах, то и венчание. Я не думаю, что мусульманка захочет креститься и это. И также я, православный, не смогу принять веру мусульманскую. Яшерен-батырын түгел, бу мәҗлесне без уздырмыйбыз. Юк, ну Без для шундый- мамы, безгә многие Юк. говорили, что Без типа... бит әни өчен өйләнешмибез. Без Вот. үзебез өчен өйләнешәбез. Шулай. Бергә булыр өчен. Беләсезме, без күбрәк менә инде хәзер шушы яшькә җиткәч, инде әлбәттә яшь гаиләләр алар бит инде гаилә булгач инде бала тудыру турында уйлый башлыйлар. Безнең инде Винарисның да малае бар, минем дә малаем бар. Безнең хәзер, гафу итегез инде. Бала ясатыр. Юк инде, булмастыр инде. Булмас. Шуңа күрә бала чага булмагач, безнең бит инде хәзер бу якка күченгәч, ул тияк тәгәри генә башлый. Әле менә шул тәгәрәгән вакытта бергә тәгәрәсәк әйбәтрәк булыр дип уйлыйм инде. Нет, но Без у нас будет... партнеры, без партнеры. Да, у нас будет бракосочетание, да, у нас будет в ЗАГСе регистрация, мы официально будем муж и жена. Многие задают вопросы про брачный, как его, контракт. И сразу говорю, никаких брачных контрактов мы заключать не будем. Нам это не надо. Мы друг другу доверяем, мы друг друга понимаем. Да, у нас нечего делить. Понимаете? И я больше уверен, что и в дальнейшем, не знаю, что будет дальше, кто сколько проживет, только Всевышний знает это. И я знаю, что Лилькин сын, например, он никогда не будет забирать то, что это будет моему ребенку. Допустим, да, я говорю. Я знаю его воспитание. Он очень воспитанный, интеллигентный бала. Так что даже я в этом уверен. Минем баламның И я атасы могу бар. сказать больше, если надо, я все свои квартиры и все оставлю Лиле. Минем баламның атасы бар. Аллага шөкер. Ул самодостаточный. Да, тем более я хочу сказать, что отца Амира я знаю, очень достойный человек, человек, который дал не только жизнь, но и много дает до сих пор своему сыну. И с Лилей они друзья, и мы с ним, надеюсь, что мы с ним и так друзья, знакомы, уважаем друг друга. Но я думаю, что сейчас отношения с Лилей нас, наоборот, больше сблизят с отцом ребенка. Юк, без аның белән бик яхшы мөнәсәбәттә. Без әле кичә генә сөйләштек, мин әйтәм, туйга чакырсам, киләсеңме дидем. Киләм диде. Вот. А я буду только рад, если Миндар приедет на нашу свадьбу, мне это будет реально приятно. Потому что я знаю Миндара, и я знаю Лилию. Ведь это жизнь. Вот понимаете, ну не сошлись люди, не живут они вместе. Но друзьями-то они должны остаться, а не врагами. Они друг другу ничего плохого не сделали. Без әти-әни Әмирнең. Да. Вот. И мои друзья. Да. Алга таба Дальше. Сорауларын укыйк. Нинди матур парлар, но только Винарис егылгач сәхнәдән нык курыктым. Исән булыгыз берүк, Ходаем, яратабыз сезне дигәннәр. Рәхмәт. Икегез дә акыллы, төплеләр, Арча кызы не подведет дигәннәр. Я в этом уверен. А вы оба клевые, супер, самое главное, вы есть друг у друга. Аминь. Котлыйм сезне, бәхетле булыгыз. Русча да яздым, укымадыгыз, татарча сорыйм, кайчан концерт белән Мәскәүгә киләсез дигәннәр. О, Мәскәүгә кайчан киләбез? Булгач та. Булгач. Вы понимаете, для Москвы, чтобы делать в Москве концерты, нужно очень много денег. Я не скажу, что мы бедные, но мы не настолько богатые, чтобы делать пока концерты. Но я думаю, что это будет. У нас еще все впереди. Мы еще только начали жить. Әнидән кадерле кеше юк дигәннәр монда. Ждем вас в Татышле, Татышлах ага, вместе. Лилия Башкортостан. апа, молодец, красавица, вы вместе будьте счастливы дигәннәр. Цветочклар, тигез картлык телим дигәннәр. Класс, тоже хочу в кулинарный. Кулинарное Языгыз шоу, я понял. директка. Ага. Пишите в директ. А, Заявочку мы примем. Вы яшь килен, радуйтесь дигәннәр. Лилия, это круто. По-татарски монда сөйләвегезгә, видимо, комментарий ясаганнар. Винарис, вы оба самодостаточны, любите, цените и уважайте друг друга Спасибо. Дигәннәр. Я тоже хочу на свадьбу. Дип язалар монда уже. Ну, извините. Так. В принципе, без рассчитывали только на полчаса. Монда на самом деле сораулар да Да бик нет. күп, кызыксынучылар да бик күп, но я думаю, беренче прямой эфирны шушының белән төгәлләргә кирәк. А, ну, давай, Лиль, попрощаемся. Не то, что попрощаемся, а скажем вам спасибо, во-первых, что вы участвовали в нашем прямом эфире. Я думаю, что мы их будем постоянно, почаще стараться. Вот тут вот еще кто-то, я так и Я не... так и не попала на ваши концерты в Тобольск, а Лилии хочу сказать спасибо. В одном из передач она говорила про Тобольск и готовила блины, как ее научила одна женщина из Тобольска. Да. Будьте счастливы, дигәннәр. Рәхмәт, әйе. Скажу больше, Тобольская Лилия сәлам. Тоже уже снимается в передаче, в моей передаче, кулинарном шоу. Күреп торасыз, кулинарный шоуга без шуның хәтле туры киләбез. Монда да язганнар. Бүлдерим әле сүзегезне. Давай, давай. Әйме? Икегез дә пар килгәнсез, бер-берегезгә Понятно, туры ага. Киләрсез дигәннәр. Пар канатлы. Пар килгәнсез, матур пар, бәхетле булыгыз дип язган. Дальше. Гомумән, мондый котлаулар бик күп. Хочу вам сказать, дорогие родные, будьте счастливы. Спасибо. Спасибо. И на самом деле 80% мондагы комментарийларның, Это сорауларның вот поздравление. поздравление. Чего и следовало ожидать. Ай, Рәхмәт котлауларыгыз өчен. Нәрсә безгә котлыйсыз, барсы да үзегезгә шулай әйләнеп кайтсын. Амин. Бик зур рәхмәт. Хочу поблагодарить всех, кто сегодня был в нашем прямом эфире. Реально было очень много человек, и мне это приятно. Я хочу сказать, что следите, смотрите, мы с удовольствием будем выходить и в прямой эфир, отвечать на ваши вопросы и рассказывать о своей жизни. Хочу маленько, так скажем, подытожить сегодняшний прямой эфир. Мы с датой свадьбы мы еще пока не определились, но планируем на конец. Далее, где-то так. Тут у нас еще такое непредвиденное, Лилечка еще я не успел сказать. У меня у сестры пока инсульт вчера произошел. Мгм, у Светки. Вот. Но сейчас думаю, что это все решится. Вроде ее сегодня вывели из реанимации, она уже в палате. Я думаю, что все будет хорошо. А свадьба у нас будет где-то, наверное, на конец июля или начало августа. А причина того, что мы не можем дату, скажу просто. Мне исполнилось 45, я должен был поменять паспорт. Паспорт я сдал, и мне сказали, 2-3 недели надо ждать, чтобы его получить. Вот жду получения паспорта, и мы с Лилечкой едем в ЗАГС подавать заявление. А когда мы поедем заявление подавать, Вы об этом узнаете, следите у нас в Инстаграме. Мы вас любим. Хуш! Все? Сохранить надо. Вроде ничего, да? Угу.